الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Барша галәмләрне юктан бар итеп, барлык мәхлукатларны тәрбияләп торучы Аллаһы Тәгаләгә барча мактау, улыглыкларыбыз булса иде. Bütün галәмләргә рәхмәт булып җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түреннән әйтелгән салават шәрифләребез булса иде. Мубарак булсын. Рабиул Аввалның беренче җомгасы, без инде шул айга кирдек. Ул инде билгелечә пәйгамбәребезнең туган ае, инде кайсы мәчеткә бармасагыз да, инде күбрәк инде пәйгамбәребезнең тормышы турында, аның ахлагы турында вагазларны ишетерсез, Алла бирса. Шулай шундый вагазлар белән вагазланып, шул ниләрне истә калдырып, алар белән гамәл кылырга насыйп итсә иде Аллаһ Тәгалә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде без әйтсәк инде пәйгамбәребезнең туган ае җитте, менә күбрәк пәйгамбәребез турында сөйләшик. Һәм дә бу вагазда әйтәсе килә сүз, ул да булса бер пәйгамбәребезнең сөннәтен торгызу дигән мәгънәсе белән, нияте белән тора. Ул да булса бурычка алу. Чөнки һәрберебез беләбез, кемдер бурычка алган иде, бөтенебез бит. Шундый вакытлар бар, бурычка алырга туры килә. Кайбер вакытта бурычка бездән сорыйлар да, кайбер вакытта бирәбез. Менә шундый нәрсәдә инде әгәр кемдер бурычка бирде, кемдер бурычны кайтырмады, шул вакытта инде низак башлана. Бит. Бөтен спорлар инде, мин сиңа бирдем, син миңа кайтырмадың, нишләп, ни дип, анарысын икенчесе әйтә, син залим кеше, мин мазлум булдым, мин сиңа каршы дога кылам, әллә нәрсә теге. Шундый сүз килеп чыга. Бит. Без аны беләбез. Менә пәйгамбәребезнең дә шул нәрсәгә үрнәк булып тора, һәм анарга бер шундый викая булган аят, именно профилактика аяты, менә шундый спорларга батмас өчен Аллаһ Тәгалә безгә бер аятта аны тәфсилләп аңлатып бирә, ничек бурычка алырга һәм ничек бурычны бирергә. Без әйтәбез бит, иң кыска сүрәләр, иң кыска аятлар анда, мәсәлән, вал аср дигән аяты әйбит. Әммәдә инде шулай карасак, иң озын булган, Коръәндә иң озын булган аят ул бурыч турында аят. Бурыч турында аят, демәк бурычка ничек алырга. Иң озын. Менә Бакара сүрәсенең ул да 282-нче аят. Анарга карасагыз, менә кем Коръәнне ятлый иде, кемдер бәлки ятлый, монарга җитсәгез, ул бер биттән дә артырак. Бер биттән күбрәк бар шул, зуррак бу аят. Демәк, аны тирә кирәк. Демәк, монда бераз шул күзләр белән карасак, алардан нәтиҗәсен алсак, безгә ала бирсә файда булыр. Менә без аны беләбез, укыгансыздыр инде. Ул да булса, астагфиру билла, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я аyyuhallazina amanu إذا تدينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا. فاكتبوا дигән языгыз. Әгәр Аллаһ Тәгалә әйтә, и мөэминнәр, ул мөэминнәргә, ayta, müracaat edip, ayta, ey müminler,
Көтәргә вакытның билгеләп бурычка амал бирсәгез, малны һәм вакытны языгыз. Демәк, син бурычка алсаң, я бирсәң, язырга кирәк. Если берешь в долг, фактубу, Аллах Тәгалә әйтә, фактубу, говорит Аллах, пишите. Күбебез бит әйтәбез, бер дусыбыз килә, яныбызга да әйтә, дустым, бир әле миңа берничә мең, яисә анда 20 мең, я 10 мең, я 50, кемдер күп сорый. Бит. Но менә шул аятка таянсаң, язырга кирәк. Аллах Тәгалә әйтә, языгыз, фактубу, пишите. Сам Аллах говорит, если берете в долг, записывайте. И монда, значит, не та башлый. Тегесе брат әйтә, о, син миңа ышанмыйсың, что ли, әллә нәрсә, мин сине дуска сайлый идем, я думал, что ты мне друг, я думал, не то что брат, думал, ты мне еще близкий друг, а ты у меня просишь сейчас расписку за то, что я в долг прошу. 20 тысяч жалкие. А Аллах Тәгалә әйтә, фактубу. И демәк, монда әле биданин илә әҗли мусамма. Әгәр бурычка алсаң, билгеле бер вакытны билгеләргә кирәк. Теге әйтә, дустым, бир әле миңа 10 мең или 5 мең, 5 мең, дай, пожалуйста, в долг 5 тысяч. До какого срока? До зарплаты дигән. Юк, билгеле түгел. Зарплата бирәләрме сиңа, юкмы? Тебе зарплату дадут или нет, под вопросом еще. Бит. А кеше уже көтә. Аннары син әйтәсең, әле бирмәделәр, әле нәрсә. Зарплата әле юк, бирмәделәр. Әйтәсең, ну сиңа бирделәр бит. Ул зарплата түгел, ул аванс. Менә шундый нәрсә башлана, уен башлана. Демәк, бирсәң бурычка, язырга кирәк. Менә фәлән шундый вакытта мин сиңа тапшырам. Шул кадәр акчаны, шул кадәр шундый вакытта мин сиңа тапшырам. Вот столько денег я у тебя брал, в такого числа я тебе верну. Һәм дә иң теге мустахаб гамәл дип санала инде, яхшырак була, әгәр менә шул вакытта да ике шахид булса. Фасташхиду шахидайни. Фасташхиду шахидайни демәк, шахидлардан ике ир кешене сайлабыз. То есть, чтобы, когда вы составляете этот договор о долге, да, что расписку пишу, давайте еще 2 свидетелей. Менә иң яхшы нәрсә була. Демәк, теге кеше дә белә, что кайтырга кирәк. Мин яздым, расписка яздым, әле 2 шахид бар, есть еще 2 свидетеля. Если я не верну, это позор будет. И монда ук без менә шундый шартлар белән бирсәк кешегә, әгәр шундый шартлар белән бирсәк, без аның бөтен шайтанның бөтен юлларын без биклибез. Для шайтана мы все двери закрываем в этом случае. Ты кайбер вакытта бит кеше бар бер нитә. Үзенең хаҗатын үтәде дә, сен аларга акча бирдең, ул сеннән теге мискенләнеп сорады, все кайтарам дип, аннары сен бөтен хаҗаты үтте, он тебя деньги попросил, все свое, что надо было сделать, он сделал, а аннары сен шайтан васваса кыла. Туктале, син бит мискен, кайтармасаң да була, ты и так нуждающийся, ничего, он богатый, он подождет. Юк. А монда расписка булса, шахидлар булса, инде нитеп булайм инде. А то безнең бит шундый нәрсәсе бар. Вот он мне должен, брал 100 тысяч и не вернул. Мы у него спрашиваем, вот первое, что спрашиваем, расписку взял? Юк, он же брат мусульманин. Он ну, извини тогда, шундый глупость булса синең яктан. Һәм дә кайбер вакытта әйтәләр, шулай була ала ди, мазлум кеше дуга кыла, Аллаһ Тәгаләгә сорап, һәм аның дугасы кабул булмый. Кайбер вакытта, то есть в некоторых случаях говорят ученые, что мазлум, то есть тот, по отношению к кого, ну, скажем, нашим языком кинули, да, взяли в долг у него и не отдали. То есть мазлум, он считает мазлум, что его анарга-парата зулим кылдылар, что по отношению к нему сделали нечестие, зулим. И он начинает Аллах Тәгаләгә дуга кылырга, начинает Аллах просить, вот этот пусть мне вернет, вот он нечестный, да, пусть у него там бараката не будет или еще что-нибудь, или пусть вернет дигән, или пусть вот баракатын күрмәсен, или пусть там еще что-нибудь у него случится. Но этому человеку не отвечает Аллах. Ни için? Почему?
Чөнки шул кеше бурычка биргән и бер нәрсә дә язмаган, шәһәтләрне китермәгән, ол баштан Аллаһ Тәгаләдә тыңламады. Он ослушался Аллаха тем, что он не записал долг, который дал. И поэтому его дуга не будет принята, как дуга обиженного. Сначала ты должен все выполнить, все условия, все шарты, bütün шартларны, bütün сәбәпләрне кылырга тиеш баштан. Язырга, күпме сум бирәм, тегесе алган кеше аны яза кайчан кайтарам дип, bütün тәфсилләп нитеп. Һәм дә инде монда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәльяктуб бәйнәкум катибун бил адл". Менә сезнең арагызда бер язучы булсын, кем шул договорны төзи. Демәк, кем аны төзи? Менә, әйтик инде безнеңчә кемдер нотариус булырга тиеш безнең арабызда. Әле белсәк, менә бу абый, мәсәлән, абый кемдер анда. Әгәр белсәк, ул договорларны яхшы төзә. Если он хорошо договор записывает, кто-то из наших мусульман, ол Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте, бер фазилаты шул кешегә карата. По отношению вот этому человеку, который знает, как писать договора и умеет хорошо, грамотно их писать, это от Аллаха такая есть, награда, такая ценность как бы этого человека. И әгәр кеше менә шундый үзенең мөмкинчелеге белән, кудрәте белән, шундый белем белән башка мусульман кешеләргә булышса, Аллаһ Тәгалә анарга булыша. Бәлки бәрәкәт бирә, бәлки бәла казаны анардан саклый инде. Иногда вот Аллаһ Тәгалә, если ты помогаешь кому-нибудь, вот эта твоя помощь, она является защитой от некоторых бед. Аллаһ Тәгалә может так делать, может бәрәкәт сделать твоим. Барыбер теге яхшы гаделлек белән язучы, аннарысын кешеләр арасында, мусульман арасында ул бик күп тарала бит шул хәбәр. Менә шул кеше яхшы яза, ә тегесе ялган. Һәр вакыт нәрсәдән не дописывает, не доделывает, анда әле нинди сүзләрне аңлашылмаган нитә, аннарысын үзенең пользага крутить итә шул договорны. Хәтта менә шундый кешеләр үлсәләр, и күпме кешегә булышты, менә шундый җаназа булса да, анарга күпме кеше килә. Күп кеше килгән сайын җаназага, ул бит кешенең файдасына бара. Димәк, һәрбер кеше менә шул җаназасына килгән кеше, ул аның өчен шәһид була, аның өчен дуа кыла. Күбрәк булган сайын җаназада кешеләр, чем больше людей на җаназа придут, тем лучше будет. Шуңа күрә, вот все такие моменты, если в долг даете, давайте под расписку или при свидетелях, чтобы потом у вас не было претензий друг к другу. И вот этим самым Аллаһ Тәгалә между нами пытается укрепить узы братства и справедливости. А шайтан, һәр вакыт кытырта. И менә шул тиҗарәт белән шөгыльләнү у нас всех, купля-продажа есть, ведь у нас нет такого, что поклонение отдельно, торговля отдельно. Вот если кто-то занимается торговлей из этих присутствующих, если он занимается ей должным образом, тиешле рәвештә әгәр аны үтәсә, ул гыйбадәт үтәгән шикелле була. Чөнки Пәйгамбер Аллаһ Тәгалә әйтте бит: "Ва ахаллаллаху al-бай'a ва харрама риба". Аллаһ Тәгалә сделал дозволенным торговлю и запретил риба, ростовщичество. Ростовщичество грех, грех. Если им человек занимается, значит он получает за это грех. Если он занимается торговлей так, как это положено по исламу, он за это получает вознаграждение. То есть практически вот син анда сәгатьләр буе басып торасың, сатып әйбит. Вот если ты работаешь продавцом где-нибудь там, таджир, на рынке работаешь, ты можешь, в принципе, если ты все делаешь по исламу, ты можешь как вот простоял 8 часов у себя на рынке, торговал, считай, что 8 часов гаибадатом занимался, если у тебя все идет по шариату. А если ты обманываешь, меня вот Гумар алейхиссалям, ради Аллаху анху, ничек тарайды, ол базарларга барып, нитәйді. Бір кешене күреп, анардан сөйләштірәйді, ну-ка миңа тиҗаратның хакимнары әйтәле. Когда заходил Гумар, ради Аллаху анху, на базар, он спрашивал какого-нибудь человека: расскажи-ка мне хукмы торговли. И когда тот не мог рассказать, Гумар ради Аллаху анху, он всем с палкой ходил, а ведь по спине просто давал ему: все, выходи, говорит, не порти наши тут базары.
Безнең базарларны бозма ди. Гомәр радиллаһу анһу. Димәк, менә әгәр анда будет все по шариату, шариат буенча бөтенесе нәрсәдә булса, если все будет так, как человек вот между двумя, без обмана, то в этом будет баракат, в этом будет файда, это будет маль халяль. Поэтому с вами давайте вот одну из таких сунн будем оживлять. То есть обычно нас как берут? В долг берут и все. А вернет, не вернет, это уже вопрос второй. Мы уже, у нас, знаете, когда же вышло, что если ты в долг дал, значит все, забудь про него. Значит, ты его подарил. У нас такое даже отношение вышло. Потому что долг дал, все, неизвестно, ну, вернуть тебе или нет. А тот, который должен вернуть, он говорит, ну, взял чужие и на время отдаешь свои и навсегда, деген, тоже как бы себя утешает, әлбит. А должно быть по-другому. Потому что Пейгамбарыбыз да жаназа укыган алдыннан һәр вакыт сорый иде. Бу кешенең бурычлары бармы? Перед жаназа намазом, когда Пейгамбар, пророк, приходил к кому-нибудь, представьте, на ваш жаназа за вас, если помоется пророк. Аллах Тәгаләнең рахматы белән Пейгамбарыбызның дуалары һәр вакыт макбул иде. Менә если он, например, почитает за вас жаназа, представьте какой-то шараф, какое-то уважение, да, как бы на ваши похороны придет сам пророк, почитает за вас джаназа. И он спрашивал, долги есть у этого человека? Если говорили, что есть, он не читал. Он говорил, читайте сами вашему брату долги, за долги. Или решайте долги. Но если долги были, джаназа, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, не читал сахабам, а читали им джаназа вот другие сахабы. Вы представьте, какое унижение, когда пророк жив, и что-то вам мешает, то, чтобы он прочитал за вас джаназа. Аллах согласен. Поэтому это указывает на то, что долги никому не прощаются. Не думайте, что взял, и этот человек просил. Может быть, простил, а может, не простил. Поэтому не трәгә кирәк. Бурычны кайтарабыз, дуга кылабыз, Аллах Тәгалә кабул итсен. Разные случаи бывают. А ведь когда-то должник умирает, или тот, кто должен, умирает, это все уже надо изучать на уроках. Поэтому, если есть желание, приходите на уроки. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو غفور رحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.